Дөньяви тормыш белән динне бергә алып бару сирәк кешеләргә бирелә. Башкалабыз Казанда халыкка дин гыйлеме таратучы Сәйдә Аппакованың «Тузмас бүләк» дип исемләнгән китабы тәкъдим ителде. Тулырак Ләлә Зайнуллина репортажында. Сорауларга җаваплар монда. Шул хәтле китап. Гомеренең 9-нчы дистәсен ваклаучы Сәйдә абыстайның еллары диспидәй тизелгән. Ул Казан мәктәпләрендә диннәр тарихын, гарәп телен укытуны башлап җибәргән мөгаллимә. Дин сабаклары бирүнең уку-укыту программасын, методикасын булдыручы танылган вәгазьче. Пәйгамбәрбез әйтә, әгәр белгәнеңне кешегә өйрәтмичә үлеп китсәң, кабер газабының иң авыры булыр ди. Вәгазьне үземдә булганнарны тамамлап кешеләргә алысына, кешесенә җиткерәсем килә. Дингә кагылганчы, дин алып өйрәткәнче адәм баласына өйрәтергә кирәк. Нәрсә ул әдәп, нәрсә ул әхлак, нәрсә ул хөрмәт. Яңа китабында күңел хатирәләрен яңартып, укучысына җиткерергә теләгән тормыш дәресе. Әти-әнисе үзенә тапшырган «Тузмас бүләкне» тормышта ничек файдалануы турында бәян итә. Бүгенге көндә бигрәк тә яшьләргә мөрәҗәгать итеп, ничек яшәргә, дөньяда үз урынын ничек табарга, әхлакның нигезләре һәм башка бик күп затлы мавзукларга сөйләшүләр алып бара. Менә ул сөйләшүләрне, аның ул чыгышларын халкыбыз шул кадәр тыңларга күнекте. Әлеге китапка авторның Тәртип радиосында чыккан «Тузмый торган бүләк» тапшыруында сөйләгән язмалары да урын алган. Соңгы елларда эфирга чыккан тапшыруларны үзгәртмичә шушы китапка керттек. Исемен «Тузмас бүләк» дип куйдык. Чөнки ул бераз әдәбиләштереп «Тузмый торган бүләк» дип үзгәртелгән булган калган китапларда. Әнисенең әйткән сүзе «Кызым, мин сиңа тузмас бүләк бирәм» дигән булган. Әлеге китапның редакторы Фирая апа Мурат, безнең эш буенча инде күршебез, бик күп дини китапларны редактировать иткән кеше, шулай ук үзенең гәҗитен дә чыгаручы, ул безгә аны редакцияләп бирде. Аннан соң инде менә мөфтиебез Камил хәзрәт белән киңәшләшеп, алар безгә шушы китапны чыгаруда ярдәм итәргә ниятләделәр һәм Хозур нәшриятында Аллага шөкер менә бик матур китап дөнья күрде. Әлеге басмадан һәркем үзе өчен кирәкле, файдалы мәгълүмат тапмый калмас. Моңа кадәр авторның «Тузмый торган бүләк» китаплары дөнья күргән иде инде. Ләлә Зайнуллина, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.